Кара, без синең белән сөйләшкәндә, телефоннан инде әзерләнгәндә. Син әйткән инде 9 ай менә элек директор булдым. Шулай бит мин уйлаганым, син 1 ел элек ничектер шулай. Ну, 1 елга якынлашабыз менә. Әйе, ничектер шулай тойган идем, карадым. 9 ай дип әйттең инде үзен. Менә син монда килгәндә, ишеңдә күңелеңдә шиген юк идеме? Чөнки хәзер заманасы шундый, музей дип, китап дип әйтсәң кешегә, ул күз алдына килә, шундый бер тузанлы, ничектер тузан җыеп ята торган китап. Кирәксез. Әйе, ничектер кирәксез, кеше йөрми торган урын кебек тоела. Менә кешеләр шулай кабул итә. Син бу стереотипны җиңә алдыңмы? Һәм ничек җиңсәң? 9 ай бит инде ул бер бала, гомре бер кеше, гомренең яралуына тиңәйме? Стереотип дигән вакытта мин үзем стереотип ук дип әйтеп бетермәс идем, чөнки мин үстем шундый мөхиттә, безнең буын әле ул китапларда, гаджетларда түгел, бит китаплар белән үсте. Безнең өйдә гел китап иде, минем тирә-юнемдә гомергә китап укый торган кешеләр булды. Мин әйтмим, ул аудитория ниндидер менә теге Маслоу таблицасында кебек беренче ихтыяҗлардан тора торган аудитория. Ләкин шуңа да карамастан, ул аудитория бар. Һәм бүгенге көндә мине бик кызыксындыра, менә күзәтеп киләм, татарча контент барлыкка килде. Китап укый торган яшьләр арасында Instagram соцсетьләрендә нигездә алар әйме, китап укучылар татарча контентны чыгара башладылар. Аларның ихтыяҗы бар һәм шуңа күрә мин белә идем ниндидер процент аудитория бар икән. Һәм менә бу ниндидер процент тере аудиторияны монда җәлеп итеп, менә без фонд китаплар арасында утырабыз әйме. Улар Татарстан Республикасы Милли музееның фондына язучылар һәм аларның варислары биргән китаплар. Алар арасында бик уникаль чыганаклар бар, уникаль китаплар бар. Әлбәттә, хәзерге буын арасында күбесе аларның ни дәрәҗәдә кызыклы уникаль икәнлеген белеп бетермәскә дә мөмкин. Өлкәнрәк буын эзләп. Ничек белдертәсез инде? Менә миңа калса, монда менә син әйткән виртуаль контент белән, менә бу чын тере китап контентын аны күчерергә һәм бергә кушарга мөмкин, бер бөтенгә үндерергә. Ягъни без мәсәлән Җәүдәт Фәйзи кичәсен үткәрдек күптән түгел генә һәм анда аның маршрут кылмаган фондта сакланган көндәлек язмаларын, истәлек дәфтәрләрен укып тәкъдим иттек. Ягъни аны виртуаль форматта. Көндәлеген укыдыгыз. Әйе. Аның әлбәттә чыккан инде китабы. Ул китап шулай бүгенге көндә бик сирәк кулланыла торган китапларның берсе. Шул китаптагы язмаларны, менә фондлардагы, чыганаклардагы язмаларын шундый рәвештә чыгарып, интерактив ясарга һәм виртуаль мәйданга чыгарган очракта укучыны җәлеп итәргә була. Мин хәтерлим, сез иммерсивный не ясаган идегез, иммерсив спектакль дип әйтергә буламы аны? Шул вакытында менә матур туганда дигән иммерсив спектакль дип әйтергә әйтүгә караганда экскурсиядер. Экскурсия. Ягъни без анда шулай әйткән идек, Шәриф Камал шырында яшәгән һәм бу йортка килеп йөргән шәхесләрнең бөтенесендә ничек дип әйтим, гәүдәләндереп, без алар арасында йөрибез. Карале, менә мин монда кергәч тә бик шаккаткан идем әле ремонт ясаганда. Монда шундый яхшы җиһазландырганнар. Һәм мин сизәм, менә Казанда күп кенә шундый мәдәният учрежденияларын ясаганда, теге акча жәлләмичә, беләсезме, теге һәрбер бүлмәгә ут, проектор, фәләннәр, техника, менә җиһазлар бик яхшы ясыйлар. Ләкин ничектер эчтәлеккә карата алай ук теген итмиләр. Әйе, менә бу эчтәлегендә нәрсә була? Ничектер концепция языла инде, ул ничектер абстрактны шулай. Аның турында алай теге җиһазга караганда алай җентекләп подход юк кебек миңа менә. Бу менә нәрсә белән бәйле дип уйлыйсың? Дәүләт шундый рамка куямы? Типа без менә инфраструктура ясадык. Хәзер менә без сезгә җибәрәбез, анда булырга тиеш 1000 кеше аена, мәсәлән, анда План куела. Әйе, план куела. Шулай шиклиме? Или безнең кешеләр җитмиме менә ул эчтәлекне ясар өчен? Мин әйтер идем, дөресен әйткән вакытта Тәбриз кадрлар, ресурсларны табырга була. Ничек дип әйтим, җиһазны куярга була. Ниндидер
менә компьютерлар башкасы белән анда интерактив ниләр киосклар белән куярга була. Иң безнең өчен республика өчен дә булган, бәлки ул республика өчен дә түгел, дөнья күләмендә эшләде. Кадрлар мәсьәләсе, ул кадровый резерв дигән әйбер, ул миңа калса менә яңа ачылган яки төзекләндерелгән соң ачылган мәйданнарга җиһазлар алып кую, ниндер интерактив киосклар мәсәлән бездә эшләр, аларны балалар бик ярата инде, һәм өлкәннәрдә. Ул заманча, ул бүгенге көн таләпләренә җавап бирә торган. Ләкин иң кыены ул кеше мәсьәләсе һәм кадрлар мәсьәләсе. Кадрлар мәсьәләсе әйбәт кадрларны туплау һәм әйбәт команда туплау, ул һәрвакытта да шактый Аны каян алалар гадәттә? Ул укытылырга тиешме ул кешеләр? Менә бүгенге көндә Чит илгә анда стажировкага җибәрәләрме? менә миңа үз гомеремдә шактый структураларда эшләргә туры килде, язучылар берлегендә эшләдем, аннан соң Татмедиада, төрле редакцияләрдә, һәм менә хәзерге көндә музейда һәм кайда гына, кайсы гына структурада булсаң да, барыбер менә шул кадр мәсьәләсе, профессионал, үз эшенең остасы булган кадр мәсьәләсе килеп баса. Безгә стажировкалар да җитми, безгә уку системасы да җитми. Һәм аннан соң без бик ничек дип әйтим, сыгылмалы түгел, гибки түгел дип әйтим. Катып калабыз һәм бер эшләгән җирдә кеше еллар буе Бер өйрәнгән әйберне кабатлау. Бер юнәлештә һәм ул инде үзен профессионал дип исәпли һәм намыливается дип әйтәләр бит әле, аның глаз намыливается фикерләре. Һәм бу очракта кешене Комфорт зонасына чыкмый. Менә бу ящиктан кала, менә бу тартмадан кала, бик күп башка тартмалар да бар икәнен күрсәтергә кирәк. Кара, син үзең читтәге тәҗрибәне ничектер өйрәнәсеңме? Бармы шундый, менә монда кебек эшләр идем. Мин менә Или барып өйрәнер идем монда. Мин музейга килгәннән соң бераз гына без ничек дип әйтим инде, буразналарны ярып, нәрсә эшләгәнлегебез аңлашыла башлагачтан мин укый башладым бик күп китаплар музей турында һәм бик күп эшлисе килгән эшләр һәм бик күп тормышка ашырасы килгән проектлар бар. Әлбәттә, булдырылганча аларны эшләрбез дип уйлыйм. Димәк, син китаптан аласың шундый тәҗрибәне дә. Иртәгә генә тормышка ашырып булмый, әлбәттә аларны, ләкин шул юнәлештә барырга кирәк дип исәплим. Минем үземә бик төрле музейлар эшли, менә әле мин кышкы каникулларда барып кайтам, гараж эшли, әлбәттә. Мәскәүне әйтәсең син монысы. Мәскәүне әйтәм. Гараж Ләкин шул вакытта безнең үз спецификабыз бар, үзе менә бу йортның һәм менә бу музей пространствосының үз спецификасы бар. Мин әлбәттә китап йортының теләр идем киләчәктә, менә Казан Экспо кебек зур хранилищеларда, зур шундый сарайларда яшәвен. Ләкин менә монда шулай яшәгән вакытта да әле ул ниндидер бер тибеп торган йөрәк кебек яши ала. Әлбәттә, шундый бер оазис монда. Пульсация үзенә күрә утраучык шундый, Менә әйтәм бит, мин китаплардан да алам, бер кызык. Минем 189 каналым бар. Һәм ул мин бик яратам Viasat History карарга, Discovery-лар. Телевизорда дисең. Телевизорда. Мин кайтып керәм төнлә белән эштән һәм кабызып куям да инде ул шунда әйләнеп тора. Һәм бер заманны көннәрдән бер көнне 186-нчы каналым үзеннән үзе анда охота и рыбалка иде. Моңа кадәр. Син бөтенесен яттан беләсеңме, кайсы номерда нәрсә икән? Минем песием пульт белән нәрсәдер уйнап йөри һәм 186 каналга күчте. Булай гына очраклы рәвештә хәзер карыйм, музеем дип язылган. Бу телеканал музей турында. Миндә бу канал юк иде бит. Һәм аннан соң тагын алдагы каналларның берсен актарам. Шулай ук тагын музей каналына килеп чыктым. Мин әлбәттә теге ниндер эзотерикага, мистикага китәсем килмәй, ләкин космос, галәм, без ниндидер бер структурага килеп керсәк, ниндидер бер әйбер турында уйлый башласак, биреп тора гел, каналларны. Сиңа кирәк юнәлешләрне җибәрә һәм флюидларны җибәреп тора. Кызык каналмысың? Бик ошый миңа. Менә андагы перформанслар бик ошый һәм ошый менә шул иммерсив жанр белән ничек эшләүләре киләчәктә шуны бик эшлисе килә безнең уйларда. Менә мин беләм сезнең бер тусовка, менә дөрес әйтәмме? Әйтәләр бит шундый клише, бер буын шагыйрьләр типа. Ул син, Йылдыз Миннуллина, Рүзәл
Тагын кемнәр бар иде? Эльвира Хадиева. Шагыйрьләрне сана. Эльвира Хадиева. Ну, мин күбрәк менә Эльвира белән аралаша идем ничектер. Ну, эш буенча да ничектер. Мин татарча яшәмнәр буенча. Яшьләр юнәлеше буенча. Әйе. Һәм миңа тоела иде менә сез шул бер буын менә шагыйрьләре бер тусовка. Дөрес әйтәмме? Или ничек? Ну, кайсыдыр мәгънәдә дөрестер. Гомумән сиңа шагыйрьләр тусовка булып күзаллана. Юк, тусовка ул начар начар мәгънәдә түгел, менә ну белмим, богемная тусовка бар ич. Менә сез бергә утырасыз, кемдер тәмәке тарта, кемдер шигырен укый анда менә. Әле генә образлар килде. Сиңа да образлар. Нәкъ менә шушында килешер ел. Кара, ну менә сез бер буын кешеләре ничектер бер тема белән аналогия, мәсәлән, Мөдәррис Әгъләмов име һәм кемнәр анда Зөлфәтләр, шундый бунтарлар, менә алар бер буын или бер тусовка. Сез ул бер тусовка. Мин менә дөрес бүләме буыннарга син үзеңчә бүләсең мәгънә ничек? Син үзеңне кайсы нигә? Менә синең караш бит инде ул барыбер читтәнрәк караш дип әйтәм. Әйе, абсолютно читтән. Читтән дип әйтеп тә булмый, ләкин барыбер кырыйдан карап. Теге ишек ярыгыннан. Түгел, ишек ярыгыннан булмаган чаклары да бар. Кара, менә сезнең буынга тагын минем бер претензия бар име? Бигә претензия шәбәйбе. Әйе. Ну үз итеп, сез интернетта юк. Менә беләсезме, хәзерге кешеләр белән чагыштырсам, хәзерге блогерлар белән. Юк, блогерлар белән чагыштырмыйс. Хәзерге шагыйрьләр белән чагыштырсам, татар гына түгел име? Әзме күпме яза белгәннәр сразу клип төшерә, шигырьгә, контент ясый, интернетка чыгара. Кара, синең китапларны җиңел түгел табырга. Мин кичә эзләдем менә кая бөтен җирдә, менә ачам да Луизаның бөтен шигырьләрен укыйм подряд. Әзрәк напрягаться итәргә кирәк. Син беләсең, хәзер кешеләр особо напрягаться итәргә яратмый. Йолдызны вообще әйтеп тормыйм, Йолдыз Миннуллина. Ул бөтенләй теге бер килеп чыкты, социаль челтәрдә кире китте. Аны сез уже теге шул кадәр сөйлиләр, менә алар шундый шагыйрьләр, анда культовый шагыйрьләр, име? Дип уже сөйлиләр сезнең турында. Кеше менә әле килеп кергән кеше сорый, культовый яхшы, каян укып була? Менә каян күреп була? Бик авыр. Менә ничектер сез Эльвира Хадиевнан хәтерлим, бер-ике клип төшерде ул. Ничектер башлаган иде, шуннан ничектер сүрелде. Менә ни өчен сезнең буын ул интернетка шул кадәр битараф? Менә. Мин үзем алай теге интернетка битараф дип үземне әйтеп бетермәсем, чөнки без заманда без Илнар Байназаров белән татар поэзиясе дигән ВКонтактеда сез алып бара идегезме ул группаны төркемне? Без алып бар. Син бит белмисең генә икән. Шул ул бик күп менә теге без накрутки дип әйтегәндә кешеләр җыйды. Без шуннан аңладык, шигъриятка чынлап та кызыксыну көчле икәнлеген. Һәм ул милли контентның кирәк икәнлеген. Инде шәхсән үзе безгә килгән вакытта мин башкалар өчен теге бик җавап биреп бетә алмыйм инде, ләкин миңа калса монда бит әле шундый элемент бар. Әз генә бәлки ул этика, эстетика белән бәйледер. Мин мәсәлән, менә минем әйберем дип шарран ярып, алай итеп бик күп шагыйрьләр, алай итеп бик күп иҗатчылар йөридер дип исәпләмим. Хәтта бүгенге заман интернет инде аны таләп итә дип әйтәм. Ничек йөрми? Рус телле шагыйрьләрне карыйсың, алар авылдан авылга йөриләр. Клубларда безнең теге олы яшьтәге ниләр генә барса инде ниндидер союз линиясе буенча һәм артистлар йөри. Син беләсезме, шагыйрьләр шулай итеп йөри, җыя кешеләр паркларда, клубларда, һәм ул ниндидер социаль җитәкчеләр белән бергә. Менә ул шулай итеп йөри. Син беләсезме, шагыйрьләр шулай итеп йөри, җыя кешеләр паркларда, клубларда,
Ну менә сез эшләмәсәгез кем эшләр иде инде аны, менә мин аңламыйм. Менә без аны быел Актанышка барып кайтып шундый музей һәм әдәби маршрут дип эшләдек без аны. Музейный литературный музейный маршрут дип. Һәм менә быел шулай ук чыгарга дип торабыз. Дөрес әйтәсең, шундап торып районнарда, төбәкләрдә ихтыяҗ бар. Һәм ул йөрергә Аны видеога төшерәсең, куясың, рекламасын бирәсең, менә контент та була. Менә бу очракта опять-таки инде аны команда белән эшләргә кирәк дип исәплим. Чөнки ул шагыйрь бит ул шундый субстанция тәбриз. Менә кайсыдыр аның оештыру ягыннан шактый сәләтле булырга мөмкин. Кайсыдыр бик үк ул сәләткә ия булмаска мөмкин. Үзендәрәк, үз космосында, үз Шагыйрьләргә продюсер кирәк дим. яши торган мин аны гел әйтәм. Агентлар, продюсерлар кирәк. Җитми бездә, шулай ул бик күп юнәлешләргә җитми. Һәм менә мине мәсәлән үземне сокландыра Вера Полоскованың эшләү рәвеше. Һәм ул юнәлештә рус контентында, рус аудиториясендә эшли торган шагыйрьләр бик күп мәсәлән. Көнләшәсезме? Һич юк, көнләшәсезме сез аларның шундый алымнарына? Алымнарына мин гадәттә ак матур көнләшү белән көнләшәм, кеше шәбәй бер эшли ялса. Әйе. Ну шундый булса да бармы? Бездә дә шулай ясар идек. Бу очракта мин ничектер беләсем, үзем мисал өчен әйтәм инде. Мин беркайчан да үземә максат куйганым булмады, минем аудиториям менә ул миллионлаган кешене тәшкил итәргә тиеш. Нигездә мин менә бүгенге көндә үземнең кадерле булган һәм шундый торып минем эчке галәмемне һәм бөтен шигырьнең бөтен җепселләрен мин язган әйберне аңлый торган нигездә бер 4-5 кеше өчен язам һәм ул кешеләр минем өчен кадерле. Шундый нишевый инде, димәк. Шунлаптыр мин нәрсә язганымны аңлай. Киңрәк аудитория өчен эшләгән вакытта аны инде бизнес план итеп куярга кирәк. Максат. Ну шулай, шундый менеджмент кирәк инде. Менеджмент кирәк. Һәм бу очракта мин иманым камил барыбер дә иҗат кешесе үзе раскручивать итеп йөрергә тиеш түгел. Ул ничек дип әйтим, аның өчен әзерләнгән мәйданга килергә тиештер дип әйтәм. Бу хавалылык түгел. Бу теге әллә кемгә кую түгел, үземне яки кемне дә булса. Ләкин ничек кенә булмасын, әгәр дә шул шагыйрь үзе өчен юл ярып, менә мин монда, менә бу мәйданга киләм, шигырь укыйм дип үзе юл ярып йөрсә, аны сәхнәдә кабул иткән вакытта инде син аның затлылыгын кадерен җуясың. Мәсәлән, Земфира сәхнәгә чыккан вакытта ул инде сәхнәдәге шундагы Земфира булырга тиеш. Һәм үзенең яраткан фанатларының кочагына алган вакытта да ул фанатлар аны барыбер. Ну аңа кадәр зур юл үтәләр бит алар. Подваллар, ошанда клублар. Ну яхшы, аны гомуми шундый сорау. Син ничек уйлыйсың, менә татар әдәбияты хәзер торгынлык кичерәме? Торгынлык дигәндә син нәрсәне күрсәтәсең? Ну менә развитие юк, үсеш юк, ниндидер яңа исемнәр. Шундый тусовка, шундый шагыйрьләр бар, һәрберсе товый дигәйме? Юк, мин әйттем, торгынлык була алмый. Ул инерция булырга мөмкин. Ну инерция булырга мөмкин. Шигърият, әгәр дә без инде аерым төрле шигъриятны алсак, мәсәлән, килгән очракта, сиңа якынрак. Шигърият турында мин торгынлык дип әйтә алмыйм. Миңа калса бик концентрация бик көчле булды. Әйтәм ич менә безгә кадәр булган буыннарда да, безнең буында ул бераз гына без төрлерәк, мәсәлән, Эльмира үз мөхитендә, мин үз мөхитемдә төрле ситуациялар белән бәйле эшләмибез, үз мөхитендә, Шулпан үзенекендә, шулай итеп, менә әйтәм ич йолдызлар буыны килгәч, ни өчен яңадан менә шундый рушалатып әйтсәк выхлоп булды. Чөнки алар бер юлы җыелдылар. Шулай. Һәм аларны бер сообщество кебек эшләделәр. Һәм ул вакытта мин менә язучылар берлегендә эшли идем, Илфак Ибраһимов эшли иде ул вакытта. Ул да үз алдына яшьләрне җыярга кирәк дигән бурыч куйды. Миндә менә алар белән элемтәдә булды. Аларның буыннан ниләр шул язучылар берлегенә кердеме? Кешеләр шулай бит, йолдызлар, үзләр, алар бөтенесе дә бер. Гомумән димәк, син анда эшләгәнгә алар шул кирип киткәннәр инде шул берлеккә. Без менә ул бит теге формаль әйбер түгел. Берлеккә һәм менә шушы теге әдәби мөхиткә аларның килеп кергән вакытлары иде һәм без шунда дуслашып киттек. Юк, тукта, мин беләсезме, аңлый алмыйм просто ни өчен менә безнең кебек минем яшьтәшләр бит инде алар. Менә сиңа да, аларга да нәрсәгә кирәк булды менә бу берлекләр, бу бит инде шундый иске форматта эшләү.
Беләсеңме, ул берлекләр. Менә кара, без башладык музейны сөйләшә башлаганда, син әйтәсең, менә китап, тузан җыеп ята торган, шундый күңелсез урын, әйме? Алай итәргә дә була. Ул ниндидер бунташа, яшьлек бунташа килү дә бик аңлашыла ул нәрсәләргә. Ләкин менә мин тора аңлыйм, берлекнең дә үзенең урыны бар, музейларның да үз урыны бар. Яңа формат парклар, мәйданнар. Димәк, яшьләргә кирәк бу берлек, дөресме? Мин беркайчанда нәрсәндер җимерү яклы түгел. Калса, бүтән булган системадагы мәйданнарны, пространстволарны эшләтергә Кулланырга кирәк. Кулланырга була бүтән куәтендә мөмкин булган куәтендә. Мин үзем язучылар берлегенең бик яратам менә бу системалы рәвештә түгәрәкләрен. Һәм мөмкин булган кадәр дәрәҗәдә ул түгәрәкләргә шулай ук яшьләр белән яңа сулыш өрсәк бик шәп булган булыр иде. Чөнки менә кара, язучылар берлегенә килә кешеләр, әйме? Һәм дәгъва белән килүчеләр бик күп. Нәрсәдер таләп итеп. Претензия белән. Килүчеләр бик күп, әйме? Ләкин язучы булырга һәм каләм әһлен шунлап торып теге талантлы каләм әһле булырга берничек тә өйрәтеп булмый, әгәр дә аның таланты булмаса. Ләкин шул вакытта талантлы әдипләрне, талантлы килгән каләмияләрен, лабораториялар, инде иҗади процесс, менә бу шул процесс аша тәрбияләп буланың зәвыгын, эстетикасын, юнәлешен һәм алга таба кем булып китәчәген. Без менә хәзерге вакытта берлек белән теге идеяларыбыз бар, китап йортында, анда эшли торган һәм шундый үзенә күрә бер күпер. Дәвам итәсен, димәк, алар белән эшләүне һәм берлекне ничектер тәэсир итүне. Сер түгел бит инде, менә бу яшьләр мөхитендә һәм аны бик яхшы журналистлар да куертып торалар, әйме? Кирәкме ул язучылар берлеге, нәрсәгә ул искелек калдыгы дигән әйбер. Кирәк түгел дигәнгә караганда, кирәк, нәрсә эшли алабыз дигән сорау дөресрәк түгел. Ярый, килешәм. Кара, тиздән Кар урман спектакле чыгачак Тинчуринда. Бәлки тиз генә бу видеоны кисеп өлгерсәк. Бәлки ул чыкмаган булыр. 12-13 мартта шулай бит. 4 апрельдә булачак. 4 апрель ул журналистлар өчен күрсәтәләрме, ничек? Юк, шулай юк. 4 апрельдә. Ул димәк инде хәзер репертуарга кирип китте, шулай бит. Кара, фэнтези итеп, бу фэнтези дип әйтергә буламы бу жанрын? Позиционируется дигән. Позиционируется фэнтези. Яхшы. Олылар өчен фэнтези 16+. Олылар 16. Ну, аңлашылды. Бу тема бик популярна бит. Популяр тема. Әйе, менә хәзер Игра престолов, тәхетләр уенында бөтен дөньяда үлә бетеп карады. Хәзер анда яңасы чыкты, ничек әле атала? Алар бик күп хәзер. Хәзер әйе. Исем кайсын әйтәм икән? Белмим, хәтерләмим инде. Менә алар мин туйдым теге тәхетләр уеннан соң әзрәк туйыл. Carnival Row дигәнне кара. Орландо Блум белән бу әле чыкканмы? Бу 2нче сезонын төшерәләр хәзер. Но шундый тәмле. Тәэсирле, да. Кара, менә сез спектакль ясадыгыз, бармы уйлар шундый сериал ясарга, кино хыялда? Аны башта кино иттереп төшерәсе килде. Һәм Риздә сен ни итеп яздың менә? Сценарий итеп? Без Риздә белән аны язган вакытта кино иттереп күрдек һәм киләчәктә бик нык кино иттереп төшерәсе килә инде. Аны менә ролигын күрмәдеңме син? Күрдем, әйе. Менә ролигында да без шул мөмкин булган кадәр кинога йөз тотуыбызны күрсәтәбез дип әйтсәк тә буладыр инде, чөнки менә ул баштан ук шундый кино сюжеты кебек иде һәм киләчәктә гәрдә тәкъдимнәр юкмы әле? Мин бик бәхетле булачакмын. Безнең өчен бик зур сөенеч булды менә әле аны Тинчурин театрына репертуарга алулар, чөнки без бит аны Корея театрында 2 декабрьдә эскиз итеп күрсәткән идек. Ешул. Мөмкин була алган кадәр ничек дип әйтим инде, мөмкин булган кадәр
шартлар белән һәм киләчәктә менә инде Мөмкин булган шартлар белән. мөмкин булган шартлар белән ну әйтик без аны грантка язган идек һәм ул Корея театрындагы Шул кысаларында хәзер репертуарный булгач әзрәк нейрәк инде, иркенрәк булдымы? Бездә һәм безнең анда дөресен әйткән вакытта менә син күз алдына китер ул менә викинги шул ук мәсьәләне киемнәр, андагы фактура. Искә төшә башлады фильмнар. Эскиз вакытында без андый фактура белән аны эшләп чыга алмыйдык, анда мөмкинлекләр юк иде андай. Монда инде менә Тинчуринда анда рәссамнар эшли, менә хәзер костюмнар эшлиләр. Анда процесс бара һәм шактый кызыклы, үзенчәлекле фактура барлыкка килде. Сиңа үзеңә бик шулай тоела. Бик ошый безгә, чөнки без Риздә белән аны Тинчурин театрының Риздәнең бүлмәсе бар, шундый түбәләргә чыгып тора торган. Без шунда Утырып яздыгыз. Телефоннарны сөндереп куеп, минем мөмкин булган ял вакытларында моннан бик теге мөмкинлекләр дә бик юк. Без как раз музейны эшләтеп җибәргән вакытлар, ләкин без аны 2 ел яздык. Безнең башта башладык. Риздәнең бик декрет ялы иде ул вакытта, аннан соң без теге китебрәк тордык, яңадан кайтып яздык. Һәм менә шул аның атмосферасы минем гел күз алдымда тора. Анда Сагынасың, ниме? Тәрәзә ачык, һәм ул тәрәзәдән түбәләргә чыга, манзара күренеп тора түбәләр, һәм без төнге 11-гә, 12-гә кадәр аерылыша алмыйча язабыз аны. Кызык. Процесс бик рәхәт иде. Хәзергесе дә рәхәт. Кара, син Кәвәли авылында тугансың, шулай бит? Кәвәл. Ничек ата? Крәш районы Кәвәл авылы. Кәвәл авылы, ул Крәшин авылы, шулай бит? Әйе. Мин менә карап утырдым анда фотоларны, сиңа яздым да әле теге чиркәү, анда ул инде җимерек хәлдә, ләкин күренә шундый бик атмосферный. Кәвәл шундый авыл, Кәвәлнең менә ул менә бер башыннан керәсең, Кәвәлнең менә шундый чокыр төшә, һәм икенче башыннан менәсең. Ул бик үзенчәлекле авыл. Тукта, йортлар нидәме, чокырдамы? Таралып утырган. Таралып. Ну, Кәвәл авылында мин бик яшәдем дип әйтеп булмый, чөнки әтием белән әнием анда әтине анда әнине билгеләгән булганнар, мәктәпкә укытырган. Аннан соң инде миңа 3 яшь вакытта әти Янсуар авылына, ул әнинең туган авылы, монда директор булып билгеләнеп килгәчтән инде алар күченделәр Тулайым Янсуарга. Мин алар белән әбиләр арасында, Янсуар белән Кәвәл арасында 2 арада йөргән кеше һәм күбрәк Янсуарда үскән кеше. Кызык. Минем өчен, ничек дип әйтим, әтинең туган авылы Кибәшлеләр миңа гел әйтәләр. Менә Янсуар дип псевдоним алдың, Кибәш сиңа үзеңнеке түгелме? Димәк, ул кичкенә генә авыл, шундый, шулаймы? Кәвәл кичкенә генә авыл, Янсуар. Янсуар зурракмы? Янсуар ул бик данлыклы, үз заманында шундый татар, рус класслары булган, берничә төрле шәхесләр мәктәбендә эшләгән, Әнәс Карилар анда эшләгән. Авыл шундый данлыклы, шундый советский авыл дип әйтер идем. Менә әтинең авылы Кибәш. Ул күбрәк менә рух динирәк шундый, ничек дип әйтим, рухирак ягы бар шундый. Янсуар затлы шундый. Анда һәрвакыт шәхесләр булган, төрле аның клубы, анда кемнәр генә килмәгән. Минем Янсуар әбием дә шундый бик күрсәңсен аны. Гомер буе яратты. Менә бу ләлә чәчәге төшерелгән татарча матур затлы киемнәр, читекләр, чүәкләр, шул чүәкләрен читек. Ну аның урыны шундый булгандыр, анда теге бизнес булгандыр, акча булгандыр. Анда, ну ул шундый куәтле авыл булган инде. Һәм шуларны киеп ала, матур иттереп киенә, шырт-шырт кына иттереп басып, без кичкенә вакытта үскәндә индийский фильмнар күрсәтәләр иде клубта. Ул теге өзелә, анда ленталары өзелеп бетеп, шуны карар өчен инде матур иттереп киенеп, шундый светский нигә тусылып баралар. Әби бу. Әби хәтәр иде. Шәп. Луиза, кара, менә син Крәшин авылыннан, шулай бит ничектер син бик үзенчәлекле кеше, безнең шундый консерватив татар дөньясы өчен. Дөресен әйткәндә, менә мин карап торам. Гомумән, мин уйлыйм, хәтта ничектер без синең белән моның турында хәтта сөйләшкәнебез дә бар, ничектер менә бу Крәшин темасына. Мин моны вообще теге проблема итеп санам, ләкин Крәшиннәрнең дә ничектер претензиясе бар.
Алар әйтәләр, крашен татары түгел, без крашеннәр анда. Татар крашыны. Шулай булып чыга бит. Әйе, шулай булып чыга. Ул сез безнең татарлар. Менә ничектер аңлатып бетерим әле. Менә ниндидер взаимный претензия бар. Мин ул претензияны теге аңлап бетермим, чөнки моның белән ничектер безнең буын моннан азат ителгән кебек инде, теге кемдер ничектер кимсетелгән булганмы, ниндидер шундый бар бит бытовой шовинизмнар анда. Һәм крашеннәр чынлап та алар крашеннәрме яисә алар крашен татарларымы? Тарихчы ролында сынап кара әле үзеңне. Юк, тарихчы кебек түгел, ә менә чынлап та аерма шундый зурмыни. Менә ничек карыйсың бу темага? Мин гомумән уйлыйм, тәбриз аермаларны кешеләр эчке куркудан һәм комплекслардан китереп чыгаралар. Һәм шуңа күрә дөньяны Группаларга бүләләр инде. Эчке яктан сәламәт һәм куркусызрак, иреклерәк булган сайын кеше һәм шул ук вакытта белемлерәк, акыллырак, зирәгрәк булган сайын ул берләшүгә табарак йөз тота дип уйлыйм мин. Менә әйтәм бит, менә Шекспирны китергән иде Британиядагы танышым дип әйме. Мин аның белән дә бер нинди аерма күрмим. Без кешеләр һәм без акыллы. Акыллы дигән вакытта теге укыган, нәрсәдер белә торган, шундый нәрсәдер сөйләп Шекспирны оригиналда укыган. Әсме күпме. Һәм акыл һәм йөрәк, ничек дип әйтим, менә дөрес итеп әйткән вакытта, акыллы рәвештә әгәр дә син бәяли беләсең икән кешене, һәм ул бәяләп ул кешене ул кеше синең кебек үк суларга, яшәргә, бәхетле булырга, матур итеп тормышын алып бара хокуклы дип исәплисең икән акылың белән аңлап. Шул вакытта йөрәгеңдәге ярату чакраларын ачасың икән, ул очракта синең көрәшәсең килми, синең просто тирә-юнеңдәге менә шул төрлелеккә, кешеләрнең төрлелегенә, матурлыгына сокланасың гына килә. Ю, ансы аңлашыла, без шулай яшибез дә. Менә син крашен мәдәнияте бармы? Бар бит инде. Алар шулай башлыйм. шундый үзенчәлеге бар ич? Бар. Һәм Нык аерыламы? кызыктан башлый. Шулай дип әйтик. Аерыла. Бу төрле планеталармы? Кайсыдыр мәсьәләләрдә аерыла, кайсыдыр яктан без менә юкка гына әйтмиләр бит, крашеннәр ул борынгы төрки катламны саклап калган һәм тел ягыннан традициялар. Борынгылык көчле аларда, димәк, шундыймы? Без Резидә белән Карурманны язган вакытта без бит инде шул теге төрки пластка шул катламны үтәргә тырыштык, әйме? Һәм бездә менә гарәп фарсы алынмалары белән ислам килгәннән соң, әйме, бик күп менә шундагы пластны безнең югалтуларыбыз, онытарак төшүебез булган. Мин менә анда сүзләрне Хәтта лексик катламны гына күтәргән вакытта да мин хәзер әбиләремнең кичкенә вакытта сөйләгән сүзләрен искә төшерәм. Мәсәлән, ардаксыз дип сөйләшәләр иде алар. Ардаксыз булып йөрмә, ягъни ничек дип әйтеп, матур киенмичә, юнди иттереп үзеңнең тышкы кыяфәтеңне карамыйча юнсез булып йөрмә дигән мәгънәдә. Әйме, ардаксыз җирләр диләр иде алар. Ягъни бер нәрсә үсми торган, шундый теге уңыш китерми торган җирләрне, ул безнең төрки катламдагы сүзләрне крашеннәрдә сакланып калган. Минем өчен шуның белән кадерле. Менә бу ягы. Кара, бу без төрле планеталармы? Яисә бер планетада? Без бер планета. Син әйтеп уздың инде менә ул конфликт турында, әйме, мин 16 яшымда Казанга килгәнчә, мин үземне мәсәлән, олимпиадаларга йөрдем бит инде, әйме, иҗади ниндидер конференцияларга, чыгыш ясарга. Һәм мин андый проблема килеп туганы юк иде. Ләкин монда Казанга килеп язучылар әдәби мөхиткә, мәдәни мөхиткә килеп кергәчтән, аңладым мин кеше генә түгел, крашендә икәнлегемне. Шуны әйтәләр, име, сызыклыйлар. Һәм миңа Казан бүлә дип әйтәләр бит, имәгел. Мишәрләр әйтә, мин мишәрлегемне Казанда белдем ди. Һәм миңа бүгенге көнгә кадәр фахиш шәһәр бар. Һәм миңа бүгенге көнгә кадәр менә син икенчесе бу атнага 1-2 мәртәбә крашен икәнлегемне әйтмичә калмыйлар. Шуңа күрә без бу мәсьәләдә яңадан безнең эчке кысаларыбыздан килә торган әлбәттә дип уйлыйм. Гәрчә без төрлелегебез белән матурда. Мин син фикерне ушым. Бүлү бер нинди очракта да яхшы китермәй. Әйе, мин аны аңладым, әйе. Кара, тагын бер шундый без бүтән якларны да
Сөйләштек Алабыз, буга инде. сөйләдек. Әйе. Бөтенесен сөйләшеп бетердек. Соңгы сорау гына бирим. Шундай тоже бер глобальный сорау бирәсем килде. Глобальный бөтен милләт турында инде. Һәм менә булдымы син Камал театрында теге сишәмбе көн кич белән? Барып җитә алганым юк. Барып җитмәдең дә анда Кызганыч. спектакль теге Әйе. яшьләрне көн күрсәткәннәр. Ну беләсеңдер, Ләкин анда материалын имә беләм. теге әйе. Анда теге авырту бала һәм особенный бала дип әйтәләр Инклюзия, инде. Әйе. Шул проблеманы күтәрү бар анда гейлар проблемасы күтәрү. Һәм еш кына ишетергә була беләсме теге татарлар анда чаң суга башлый теге. Бу темалар бу безгә килешми. Анда юк менә сплош этнография гына булырга тиеш кебек менә. Мин уйлыйм, син беләсең инде минем фикерне бу әйберләр буенча. Син менә үзең ничек уйлыйсың? Менә шундый үзеңне кысаларда тоту, ул ничектер үзеңнең теге проблемаларыңны игнорировать итү, шин проблемалар. Шин менә тормышчан проблемаларны игнорировать итүгә китермиме? Ничек син үзең уйлыйсың? Мин беләсең, мин һәрбер нәрсәдә алтын урталык яклы. Һәм инде тора-бара яши бигрәк тә шуңа киләм. Мин беләм менә Гүзәлнең тексты буенча Сәгыйтова. кызганыш карамадым сәхнәләштерергә. Мин аның читкысында булдым. Һәм сәхнәләштереп бетерелгән вариантын әле барып җитеп карый алганым юк. Мин. Шуңа күрә мин нәрсә турында сүз барган һәм син нинди теманы әйткәнеңне аңладым. Җәмгыятьтәге әле без йөрибез Резеда белән карарман чыккачтын. Булай түгел, булай булырга тиеш түгел дип. Анда нәрсәсе Тереләй ашаячаклар инде безне дибез дә көләбез. Ничек дип әйтим, җәмгыятьтәге проблемалар турында сөйләргә кирәк дип исәплим мин. Һәм бөтен булган темаларны күтәрергә кирәк. Икенче мәсьәлә, син бит аны нинди максат белән күтәрәсең? Син шунлап торып тулы канлы иҗади әсәр аша шул проблеманы җиткереп, ул проблеманы шишу юлларын кешеләр анализлап эзләсен өчен күтәрәсеңме? Әллә син аны хайп өчен генә? Менә бүген яңгырасың да. Мөнәсәбәтне үзгәртер өчен. Мөнәсәбәтне үзгәртү юлында да миңа калса без теге тулы канлы ниндидер әсәр турында, иҗади продукт турында сүз алып барабыз икән, ул очракта мин проблемалар турында без сөйләргә тиеш дип исәплим. Ләкин без проблемаларны шишүне агрессив сул белән күрсәтергә тиеш түгел дигән карашта торам. Моның өчен безнең затлылыгыбыз җитәргә тиеш, аны күрсәтергә, ләкин ниндидер кискен адымнарга барырга этәрмәскә яшьрәк аудиторияны менә мәсәлән әйме. Әле аудиториядан тора инде беләсеңме? Ансавтордан гына түгел. Менә мәсәлән 12 яшьлек кешене карарманга китереп утыртсам, мин бик яхшы аңлыйм, аның психикасы өчен әле моның ул әзер түгел икәнлегенә. Ләкин өлкәнрәк аудитория аны анализлап үзе өчен ниндидер нәтиҗәләр ясый ала. Монда менә ул маркировкалар безнең нәрсә генә дисәң дә бүген без инфантильрак буын белән менә хәтта музейга киләләр әйме. Күп нәрсәләрдә инфантильрак балаларны без күрергә мәҗбүр булабыз. Бәлки мәҗбүр булабыз дигән сүз дөрес тә түгелдер. Менә мәсәлән аларда юк бик ватан сугышы һәм аның еллары. Ул аны бәйләми мәсәлән Германиядагы фашизм белән. Ниндидер менә мәсәлән бер көнне без флешмоб вакытында балаларга бүләкләр тапшырабыз, актив катнашучыларны җыйбыз, үз аудиториябызны күрәсебез килде, чакырдык. Һәм шунда мин әйтәм, халыкара туган тел көне ул бик күңелле булмаган вакыйгага да нигезләнгән. Мәйданга үзләренең Бангладешта үзләренең телләрен яклап чыккан студентлар мәйданга чыккан булганнар. Һәм ул шул вакыйгадан этәрелеп китә дип сөйлим. Һәм анда Галимҗан абый Гыйльманов бар иде. Һәм Галимҗан абый инде комментарий бирергә кирәк дип таптык. Менә анда алар анда кан кыйганнар. Алар анда менә туган телләре өчен башларын салганнар.
язганнар дигән әйберне һәм менә бу очракта миңа калса без сагыш итәргә тиешбез, чөнки 6 яшьлек бала менә ул информацияны кабул иткәннән соң ул әле аны анализлап бетерә алмаска мөмкин. Инде 12-16 яшьлек балалар инде аны башкачарак анализлый. Бу туган телләр көне дигәннән ООН аны кабул иткән, чынлап та Бангладешка бәйләп, ул ниндидер шундый, беләсең, мин теге трагедияга кагыласым килми, ләкин ул ниндидер шундый сомнительный ниндидер. Липовый димәкче буласың инде. Алла сакласын. Хәзер заработаю себе. Но ул анда ниндидер история мин аны укыган идем. Ул тарихны, ул ниндидер шундый шикле, бәлки сәясәт ничектер шундый вазгыять туры килгән дә аны күтәреп алганнар инде ул событие. Ну ярый, мин син нәрсә әйтергә теләгәнне аңладым. Тарихи вазгыять шундый әйбер, нәрсәнең өскә чыгып. Анда спекуляция күп. Спекуляция күп. Һәм менә син шундый дөрес сүз әйттең. Менә минем әйтәсем килә иде, менә бу теманы сөйләшкән вакытта да без ниндидер контентны спекуляция өчен кулланабызмы? Әллә чынлап торып рухи ихтыяҗыбыз булганга күрә кулланабызмы? Һәм нәрсә трансляция біз менә минем өчен бик мөһим трансляцияләгән вакытта мин бик ортодоксаль булырга мөмкинмен ул якта. Минем өчен моң булу бик мөһим, ул контентта минем өчен җан булу бик мөһим. Шуның белән тәмам. Рәхмәт, Гайс. Әйбәт сөйләштек. Рәхмәт.